Төмен. 2019 ел Россияда театр елы деп иғлан етілді. Шунысы қуанышлы алдыңғы фикірлі, заманша сулыш білән яшаучы татар театрларыбыз бар. Шуларның бірсі Ғабдулла Кариев исемдәге Татар дәүләт яшь тамашачы театры. Яңа бинага күчкәч иҗат коллективы тагында илһамланып эшли башлады. Бер-бер артлы, милли рухтагы һәм шул ук вакытта заманча премьералар чыгардылар. Сүз хәбәрчебез Ләйсән Хаҗиевага. Ғабдулла Кариев театрында бәйрәм өстенә бәйрәм. Декабрь айында коллектив 30 еллык юбилейын билгеләп үтте. Театрга килүчеләрне музыка һәм әкият геройлары каршы ала, балаларны тамаша карарга әзерләү өчен. Милли традицияләрне саклап, заман белән бергә атлыйлар. Зәһрә спектакле моның матур бер үрнәге. Пьесаның авторы Йылдыз Миңнуллина, режиссер Ксения Шашнева. Спектакль тәмамлангач, балаларны остаханәгә чакыралар, әкият геройларын үз куллары белән ясау өчен. Шунда ук спектакль турында фикер алышу, балалар белән туган телдә аралашу бара. Курчаклар алар эмоцияны күрсәтми. Аларның, мәсәлән, куллары булай селкенә дә, аяклары гына. Һәм менә шул кул-аяк аркылы мин шушы курчакның халәтен күрсәтергә тиеш. Ярар, без күз белән уйныйбыз, йөгереп барабыз, сикереп, курчак белән алай идарә итү бик читен. Авыр дип әйтмәс идем курчак белән уйнауны. Кызык, шусы бар. Ниндидер менә предмет белән реквизит белән уйнау кызык бит инде. Менә минем реквизитым дип әйтсәк була инде. Ул минем менә түгәрәк ой. Аны менә ничектер менә булай дип тә бераз шуның образга прям керәсең инде шулай. Болашакка инде руль күз алдыма килә. Ягъни мәсәлән тагын нәрсә түгәрәк безнең. Менә шундый әйберләрне теге ушып та китәсең сыман ойныйна. Ой булып китәсең инде. Килгән балаларны вниманиесен алырга кирәк. Һәм инде булган бирелгән текстны башта үзеңә күз алларга кирәк. Аннан соң үзеңнең күз аллавыңнан ул балаларга тапшырыла бит. Менә әле безнең белән дә. Сезнең белән дә уйнарга. Рассказчикның бик авыр уйлаганда. Ул әле зритель белән дә уйный, безнең белән дә һәм ещё текстты укырга кирәк аңа. Ул рейс гомумән молодец. Ул 3 көн эчендә генә кирдек дисәк була. Шул спектакльгә. Безнең башка актер иде бу рольдә. Юбилей елы премьераларга аеруча бай. 5 спектакль чыгарганнар. Киләчәктә афиша тагын яңа сәхнә әсәрләре белән тулыландырылачак. Шунысы игътибарга лаек. Һәрберсе вокал, пластика белән баетылган. Театр яңа формалар эзли, һәр чак үсештә, эзләнүдә. Нинди генә Авропа әсәрләрен, монда рус классикларын сәхнәләштерсәк тә, без барыбыз татар булып калабыз. Чөнки без татарча сөйләшәбез, без татарча фикерлибез. Менә аңламаслары инде татарлар, бу әсәр кирәк түгел дип, алай яраклашырга безнең хакыбыз юк. Без киресенчә, каядыр бер адым алга атларга тиешбез тамашачылардан. Тамашачыларның үзебез артыннан кемәйтмеши ымларга, тартырга тиеш. Шул чиракта гына сәнгать ул тигезләшә, якынлаша тамашачыларга. Әйе, театр туган тел сагында торучы бик мөһим мәдәният учагы. Шуның белән аның роле, вазифалары тагын да үсә. Тагын бер премьерларның берсе Ләйлә вә Мәҗнүн. Бу шулай ук заманчалаштырылган милли әсәрләрнең берсе. Төп рольләрдә Булат Гатауллин һәм Наилә Кәримова. Бу безнең өчен эксперимент дип әйтсәм дөрес булыр. Монда тамашачылар сәхнәдә утыралар. Һәм без дә сәхнәдә уйныйбыз. Һәм бу тамашачыларның да энергетикасын сизү бик бер караганда рәхәт тә ул, бер караганда авыр. Спектакльдан соң уйландырырга дөрес яшимме икән мин, бәлки мин дә шулай итеп яшимдер, бәлки миңа бүтән төрлерәк яшәргә кирәктер, бәлки минем мөнәсәбәтләрем дә шундыйдыр, бәлки мин дөрес яшәмимдер дигән уйлар килә икән тамашачының башына. Димәк, бу безнең эшебез эшләнгән дигән сүз.
минем өчен дебют булды. Ринат Мирзахасанович миңа бу рольне ышандырды, тапшырды. Бу безнең камерный спектакль. Тамашачы сәхнәдә утыра. Миңа калса, андый рольне тәҗрибәле актерлар гына башкарып чыга ала. Шуңа күрә Ринат Хасановичның миңа мондый рольне ышандыруы мине бик шаккаттырды һәм шатландырды, әлбәттә. Спектакльләргә татарлар гына түгел, башка милләт вәкилләре дә бик яратып йөри җитәкчелек. Дөрестән дә, театр сәнгатьнең бер төре буларак һәр милләт кешесенә аңлаешлы. Габдулла Кариев театры үзенең кабатланмас йөзе, сәнгате аша татарның данын күтәрүче, рухи кыйммәтләрне саклаучы бер үзәк булып тора. Ләйсән Хаҗиева, Татарлар, Казан.